karışların Matur yılmayın Mengelik'e kaldı İzmir'de Birge Siyem seni siyem Siyem seni gene Bilesin yerde dişlerim Gündüz kız aldım da Dile dişlerimde Aşkın adırsın izlerim Siyem seni siyem Siyem seni gene Bilesin yerde dişlerim Gündüz kız aldım da Dile dişlerimde Aşkın adırsın izlerim Молодец, и давайте ручки вы всех поднимем! Золотой, эй! Давай, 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 пару на береге! Давай, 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 давай! Başını yürgen, kötü var köken Yürekleyin şunu anladı Mektebel tutunu da Eğer yanıp gitsem Kimler seni şuraya yaradı Siyem seni siyem Siyem seni yine Bilesin yerde dişlerin Gündüz göz aldım da Dinle dişlerimde Aşkın adırsın izlerim Daha da Siyem seni siyem Siyem seni yine Bilesin yerde dişlerim Gündüz göz aldım da Dinle dişlerimde Aşkın adırsın izlerim Aşkın adırsın izlerim Aşkın adırsın izlerim Kullar kullar İşitin mi давай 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 переплей Москва, Москва, не спи, просыпайся! Meskev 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 kullar Bigzur Ahmet! Марат Яруллин! Aferin dostum. Не надо, стой, брат, рахмат. Ошығаларды ашық қоя. Марат қалқышлар қоя, Марат Яруллин! Марат, тағы бір көрейін. Мына шындай крутой жігіт, прическасы, көзектен. Ақ кроссовка, қара чалбар, модный харфлер. Мына жамағат әйтесі келіп, Бигзур Ахмет, шушында Мәскәу қаласына бик та рәхәтләнеп, бик та шулай диққат белән шатланып, сөйініп, самолет белән ұшып төштем. Аллаға шөкер, исән сау қалды, әмма яратып бітірмей самолетны малай теге. Бүтін жиндарым дите башлый, қалтырый башлый. Мин менә еракка киткән сайын үземнең туган жакларымны, туган тамырларымны бик та сагынам. Еракка киткән сайын шулай бит инде. Монда менә карыйсы килеп, татар җирәкле, татар мәдәниятенә инде битараф булмаган халык җыелган, шуңа күрә бик зур рәхмәт. Шулай олы итеп хөрмәтләп килгәнегез өчен, вакытыгызны инде шәлләмәгән өчен бик зур рәхмәт. Сабантуй шулай гөрләп турганда, инде безнең татар халкы, татар милләте хәр вакытында алда булачак дигән үмитне каласы килә. Бик зур рәхмәт. Әйдәгез әле алкышлыйк әле үзегезгә за то, что пришли, за то, что вы есть, дорогие наши зрители. Рәхмәт. Ничек бу турыда сөйлим, чөнки җәмәгать мин үзем тумышым белән таныштырып китәм Татарстанның Балтач районыннан. Әле менә Сабантуйның башында чыгыш ясаган матур шундый калфатлардан биеп җиргән әбиләребез минем якташлар булып чыкты. Аптырап киттем. Арша якларыннан, Балтач якларыннан, шу Саба якларыннан булып чыкты. Менә безнең якларда ничек итеп эшлиләр? Яшь киленне кияүгә алганда. Безнең бабайларыбыз, әбиләребез белән яшь вакытта, инде 17-18 бит сразу өйләнешкәннәр, матур гына әйттереп. Безнең әбиләребез чиләк киянтә белән Шишмә суына бара торган булганнар. Һәм аларның яннарында безнең инде бабайларыбыз, баһадирларыбыз үзләренең шушындый таза гәүдәләре белән матур итеп тальян гармонда уйнап, аларны озата торган булганнар. Әйдәгез әле, кадерле дуслар, сезнең алкышлар белән шушы номерны карап үтик әле. Менә безнең якларда ничек була микән? Кызларны алып китү һәм кызлар белән шушылай матур итеп биеп, җырлап йөрү дигән күренешне күреп китәбез сезнең белән бергәләп. Әйдәгез әле, сезнең алкышлар астында Эх, киянтә чиләгендә бигрәк матур гөлләре, сулар шайкалып китә, йөрәкләрне җилкетә.
Oynama top, Allah gittik. Arılı buzur jiletlerin kuyunida bula gidem. Sening bellani tog'lantirib shishima bo'yina gidem. Sening bellani tog'lantirib shishima bo'yina gidem. Kuyunida shilagida bigrak motor gullari suvlar shayqalib gida yuraklarni jilgida. Kuyunida shilagida bigrak motor gullari suvlar shayqalib gida yuraklarni jilgida. Şalaş. Şilekiyen tavalasın günde suğa barasın. Kimler işin izlesin, kimler işin yanasın. Kimler işin izlesin, kimler işin yanasın. Yakiyende şilekiyle bigrak vardır gülleri. Sular şayqalıb gide, yüreklerini jilgide. Yakiyende şilekiyle bigrak vardır gülleri. Sular şayqalıb gide, yüreklerini jilgide. Hoppa, alkışlar koya. Hey! Hop! Gümüş sulu şileğinden quyosh nurlari yüzer. Yılmayıp bir qarar eli, şulay ko'nglim sizer. Yılmayıp bir qarar eli, şulay ko'nglim sizer. Yanında şileğinle bigrak vardır gulleri. Sular shayqalib gide, yuraklarni jilgida. Yanında şileğinle bigrak vardır gulleri. Sular shayqalib gide, yuraklarni jilgida. Hey kızlar koyanlar siz. Hey! Hop! Bileysen Sinan Gülem. Gittik alkışlar bakalım. Hey! İki yanında şileğinle bigrak motor gulleri. Sular shayqalib gide, yuraklarni jilgida. İki yanında şileğinle bigrak motor gulleri. Sular shayqalib gide, yuraklarni jilgida. Sular shayqalib gide, yuraklarni jilgida. Sular shayqalib gide, yuraklarni jilgida. Yanında şileğinle bigrak motor gulleri. Sular shayqalib gide, yuraklarni jilgida. Браво! Расим Фасихов и наши финалистки. Ey hocalar! Стой, брат. Москва спешит, малый, все время. Расим, ну ты скажи, ну ты удовольствие хоть получил? Ой, мында, какое удовольствие, мында полный. Кәжемайлар шықты, малый. Аллах, қызлар, міне шундай, вообще молодцы. Это правда. Ну что, а мы тем временем провожаем наше достопочтенное жюри на совещание для определения результатов нашего конкурса. Енді қадірлі достар, айдагызлары жюри әғзаларын алқышлар білән жиылышқа ұзатып жібәрек әлі олар міне қазіргі вақыттарда міне 5 минут, 10 минут ішінде шушы бәйгеде кім жеңуші екен шуны ашықларға алар жиынып баралар. Айдагызлары алқышлар білән ұзатып жібәребіз. Біздің жюри әғзаларын алқышлар білән. Ох ты, брат, міне, ты как раз понадобишься для этого номера. Да. Ты сальто делать умеешь, нет? Если аңырап қалсаң, алла берсе, яра, сделай. Енді достар, кеттік алға таба, шушыннан Қазанға хәлі келіп, өзіміздің жырларымызды бөлек кетмесек, енді бұл бір күнах болар деп айтасы келе, чөнки біз бетінде шәхсен өзім Қазанға келгенде, мен айты жіберділер, Мәскәу қаласында яшай өтуші милләттәшләребезгә, ватандашларыбызға барсына да якынлы кайнар сәламнар дип безгә әйтеп җибәрделәр. Менә алыгызлар рәхим итеп шул алкышларын үзегезгә. Кеттек алга таба. Сабантуй байрамнары мөбарәк булсын, кадерле милләттәшләр. Аманмысыз? Аштаганнар салганмысыз? Атлар ерләнгәнме? Сабан туйлар килеп җитте. Бүләк әзерләнгәнме? Кая алкышлар Мәскәүләр? Җырлыйбыз, майданчыкта килеп бийбез бөтенебезне. Танцуем все, как говорится. Айдали жаным, хоппа!
Asılla uğramı katını kıymasın Uğramı katını kıymasın Kızlı keşi kızını tıysın Yegedilerini tıymasın Yegedilerini tıymasın Hadi İsmail, все вместе сюда. Come on. Hatlarını şiğme kızla Gayremege kilümüz Gayremege kilümüz Savan kuyuları ciddi deyip şatlanıp yürümüz Manatsı şatlanıp yürümüz Kazan suun direndirler Say şirleri bilindir Ne halleri var? Say şirleri bilindir Şırlattırırlar bizdendir Buleti virüs sizdendir Buleti virüs sizdendir Hadi güzel kızlar, танцуем все. Давай. Hey, hoп. Hey. В другую сторону. Сейчас по кругу пошли. Хоппа, прошла. Ой, алкышlar. Салам, брат. Здорово. Не стесняйся. Ну ладно, идем по. Девчонки, вы танцуете? Девчонки, танцуем? Хиттек, эй! Хоппа! Эй! Хоп, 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 эй! Одежда, пожалуйста, аплодисменты, где ваши овации? Пошла! Şatlanışıp beyran ettik Dost işler birge Dost işler birge Sabah kuyuları raklandıra Rahat bire könülge Rahat bire könülge Sabah kuyuları raklandıra Rahat bire könülge Sabah kuyuları raklandıra Rahat bire könülge Вот давно надо было так оказывается. Нама? То, будет алаберса. Мен аңладым то, что Мәскәүдә биергә чыгалар. Так, киттек дальше, киттек. Биебезме дальше? Биебезме? Киттек бергәләп. Да, откроем. Так, вообще. Гитарада уйный бер җегет. Хоп! Гитарада уйный егет Сайлап кынамымлы киләне Кем өчен уйный ул өздереп Кем дип тибә аның йөрәге Әлбәттә. Уйный егет уйный моңлана Сагышларын шулай тарата Руки все поднимаем вверх. Син егет булма кыйпсыз Кызлар кыюларны ярата Уйный егет уйный моңлана Сагышларын шулай тарата Син егет булма кыйпсыз Кызлар кыюларны ярата Hey! Настя Каменских и Потап. Киттек в ту сторону, пошли. Гитарада уйный бер егет Ширтә көмеш кыллары Кемдер уйлап шулай моңлана Беркет белми аның уйларын Поехали. Уйный егет уйный моңлана Сагышлары шулай тарата Син егет булма кыйпсыз Кызлар кыюларны ярата Уйный егет уйный моңлана Сагышларын
Ризамысыз?